أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي أمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Барча галәмнәрне юктан бар кылучы, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ. Үзеңнең барлыгыңа, берлегеңә иман китердек. Үзеңнең барлыгыңны, берлегеңне таныдык. Булдыра алган кадәр, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыннан тыелып, әмерләреңә буйсынып яшәргә тырышабыз, я Раббым Аллаһ. Инде бүген дә менә шушы мөбарәк җомга көнне җыелышлык шушы төзелеп килә торган Аллаһ йорты, Ислам нуры, рухи үзәк Җәмигъ мәчетендә. Инде я Раббым Аллаһ шушы мәчеткә хәерле кешеләрне юнәлтеп, шушында җәмәгать булып, көчле булып, шушы үзәк шәһәребезне нурландыручы, үстерүче, дәртләндереп торучы бер үзәк булып, матур итеп җәмәгать булып эшләргә, яшәргә насыйплардан әйлә, я Раббым Алла. Инде менә шушы көнне, эш көнне, вакытларын сарыф итеп килүче һәрбер кешедән риза разый булып, һәрберсенең тормышларына бәрәкәт, эшләрендә уңышлар насыйплардан әйлә, я Раббым Алла. Һәрбарчаларыбызны да төрле яманлык явызлыклардан үзең сакла. Туры юлда булып, иман, ислам юлында булып, туры юлдан тайпылмыйча, адашмыйча, кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүләребезне, үзеңнең сөекле бәндәләрең җөмләсеннән булып, дөнья һәм ахирәт бәхет-сәгадәтләренә ирешүләребезне һәрберчаларыбызга да насыйплардан әйлә. Я Раббым Алла, инде менә шушы Җәмигъ мәчетендә планнарыбыз үтә, бөтенесе үтәлеп, инде менә шушы Җәмигъ мәчете гаилә үзәге дә, тәрбия үзәге дә, гыйлем үзәге дә булып, намаз, гыйбадәт үзәге дә булып, шушында йөрүчеләр саны тагын да тагын да артып, бергә җәмәгать булып, матур итеп яшәргә насыйплардан әйлә. Куанычын күрергә насыйплардан әйлә. Уңышына хәерле нәтиҗәләренә ирешергә насыйплардан әйлә. Амин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين.